ягы буйлап аккан Танып елгаһы буйларын борындан үз йен төяге дип исәпләгән халык Танып ырыуы башкортлары. Төньяк һәм төньяк көнбайыш ырыулар ултырак тормышка иртәрәк күсә. Был якта 1000 ел элек үк авылдар, калалар булуын борынгы карталар, каберлектәр һәм археологик казылмалар исбатлай. Үзебезнең элекеге буындарыбызны нимә белән шөгыльләнгәннәр алар, кайда яшәгәннәр, каян килгәннәр, нисек торганнар, нисек аларга авыр булган, алар нинди ырыудан булганнарын беләсебез килде. Шуңа карап без менә үзебезнең шәҗәрәбезне төзедек. Бабаларыбыз, ата-бабаларыбыз, алар Танып ырыуыннан булганнар. Танып буе яландарында көтү-көтү мал әйдәлгән, меңгәшәр ылыслы урмандарда кәек күп булган. Сәскәле болындарда балгырттары үгешләгән, саф һыулы елга гүлдәрдә балык мыжгып торган. Малдарын куып, Кама буйлап, Меңзәле яктарына саклы яйләгән башкорт ырыулары Танып буеның асаба хуҗалары булган. Танып ырыуы борынгы төп башкорт ырыуларының береһе һәм борынгы башкорт теленең үзенчәлекләрен саклаучы. Ул Кыр Танып, Һыу Танып, Өфе Танып дигән кабиләләргә бүленгән. Етик Танып елгаһына һул яктан кыйгады һуы кушыла. Уның иркен үҙәнендә Сәйтәк авылы ултырган. Олылар һөйләүенсә, Кыр Танып башкортлары төпләнеп яшәгән был авылга 1000 елдан артык. Уның борынгы атамалары онытылган, авылга хәзерге исемен биргән Сәйтүк, Түтүн исемле удамандар 1600 елларда яшәгән. Сәйтүк бабай исеменнән шәҗәрәләр башлана. Мәктәптә йыйылган шәҗәрәләр тәрбия һәм белем әсбабы. Сәйтәк урта мәктәбе укытучысы Рәзилә Вәлиева авылның шәҗәрәләрен язу, уларны туплау эшенә итәкчелек итә. Сәйтәк авылында үз кардәшләре менән шәҗәрә байрамы үткәргән гаиләләр күп. Күренекле рәссам Зөфәр Гаяновның туганы Илдар Гаянов тыуган як тарихын сагылдырган картиналары өчен Башкортстанның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясына лаек булды. Салават Юлаев менә безнең күрше авылда Нөркә авылы кырында булган зур сугышлар, картиналарда шул тарихи фактлар чагыла. Бәлки чакта монда Салават булган, монда Салават тавы, менә шунда Салават вакытында булган кылыч тапканнар, сүңге ук тапканнар, менә шундай җирләре, атамалары бар бит инде җирләрнең, урманнарының. Картинада булган образ, шул бала чактан калган образ. Без Салават Юлаевка бер вакытта да кулына корал бирмәдек. Аны без шагыйрь, пропагандист, нигә халыкны дәррәү яуга күтәрә алырлык шәхес. Аның кулында коралы юк, аның кулында бар байрак. Хаз авылы булган менә ул Сурапан һәм Иске Яхшы арасында булган. Хәзер ул авыл юк инде. Монда яшәгән кешеләргә йөр итмәүдән алар төрле җирләргә күсеп киткәннәр. Һәм безнең 7нче буын бабабыз Канзафәр ул Сурапан авылына килеп төпләнгән. 1774 елны Канзафар булган минем. Зүрәтәемнең әтәсенең әтәсе инде. Шуннан соң менә Гапсатар килгән инде. Гапсатардан соң минем зүрәтәемне. Зүрәтәй килгән. Элекке заманда ул бик искалынмайдыр. Ул кирәк нәрсә булган, бик кирәк нәрсә булган. Менә ике минем племянник, ике зәкләре бар. Шулар тырыша инәсе җитәкчелегендә мин булганча ярдәм итәм. Менә шуларны эзләп таптылар алар. Уфага да бардылар, Архипка да бардылар. Шурапанның тарихын беләм мин әзрәк инде. Башкортның төгмәргә җирле булды бит инде ул. Менә ис китмәде менә шу Шурапанның җире, Сәйтәк җиреннән күп ел бәлки явылына карамастан. Төп ата-бабалар безнең 1700 елларда килгәннәр, архив даннылар буенча. Шурапанга килгәнче яхшы белән Шурапан арасына килеп урнашканнар. Рөхсәтсез генә күчә качаклар
килгәннәр алар, en başta. Шуннан соң кошакларга ул хатлы җир бирмәгәннәр. Шурапан минем туган авылым башкорт кешесенеке булган ул. Ул төзегән. Сәйтәкнең җирлегеннән җире күп булган аның. Шушы башкорт абзый буларга рөхсәт биргән. Типтәрләргә, Шурапанга күчәргә, калганнарга таралганнар инде кайда кем ничекле марыйлар Түркиягә киткәннәр күрше авылга. Менә архивларда бар инде шулай. Ул абзый, башкорт абзый бик әйбәт кеше булган, жәлләгәндер. Башкортстан рус дәүләтенә кушылгас, 1607 еллардан һуң башкорт җирләренә күчкенселәр агыла башлай. Кама һәм Мәңзәрә яктарында яшәгән башкортлар да Танып буена, урманлы, яланлы биләмәләренә күсенә. Танып башкортлары янына уңлар, тазлар, ирәкте башкортлары килеп урнаша. 1792 елда Тазлар улысы башкортларының ирәкте улысы башкортларына җир бүлү хакындагы килешүләр архивта саклана. Тарихи санаклардан күренүенсә, безнең ата-бабаларыбыз иген сәскәндәр, ер эшкәрткәндәр һәм малсылык белән шөгыльләнгәндәр. Безнең 7нче буын бабабыз Канзафәрдән башлап, шәһәребездә хикәнләп кеше билгеләнек. Сәйтәкнең ана шул җылганның теге ягы башкортлар. Бу ягы типтәр дип йөртәләр. Минем инәем теге якта туган. Минем инәй даже тимер сукты. Тимерче булды минем инәй даже. Бек дастын инде шулай. Без 5 малайбыз. 5 малай. Сәйтәк авылы үзенең мәсҗидләре менән дан тота. Укымышлы муллаларын халык бүген дә зур ихтирам менән искә ала. Электән авылыбызда 3 мәчет булган инде. Икесе башкортлар ягында була инде. Берсе менә сугыш вакытында да булды, сугыштан соң да булды. Җан динданысы кешедән акча җыеп менә мәчет төзедек инде. 94 елда кердек. Аның өчен кашулабды, муллабды, бик зур көч салды инде. Шуңардан соң мин барып үзлегемнән 96 елда башладым инде. Җәмгә сайын халык килә, ана туышларда алып барабыз инде менә мәктәпкә балалар кырына кереп. Минем әтәем, үземнең әтәем инде, ул 1905 елда. Шурапан колхозын ирәкте 2нче колхозы минем әтәем төзегән. Менә шушы Сәйтәк авылында мәдрәсә булган. Минем әтәем шул мәдрәсәне битергән. Сәйтәктә 3 мәчет, бу ягында 2 мәчет, теге ягында 1 мәчет. Шунда бер генә мәдрәсә иде. Миңа ул турыда әтәем бер сүз дә әйтмәде. Мулла булып йөргәнен дә әйтмәде. Революция чыга да инде. Минем әтәем күчә партияне эшкә. 27нче елны менә совет төзелә Сәйтәктә. Бер колхоз төзиләр монда, 27нче елны ул таркала. Минем әтәем кайтып китә Шурапанга колхоз оештырырга, менә ул нигә 31нче елда менә 3 ел буена тартыш барган инде. 3 ел буена тартыш барган. 31нче елны мине Шурапанда минем әтәй колхоз төзи. Ирәкте 2нче исеме кушалар. 1нче ирәкте тикәнде. Ру исеме. Килгән халыкның ирәкте руыннан. Башкорт булган аның ни? Теге хуҗасы. Ана шунда күчеп килгәннәр алар. Шуннан алынган ирәкте исеме. Шурапан ирәкте колхозы районда иң яхшы колхозларның берсе. Минем әтәемнең оештыру сәләте бик туган. Зур көчле. Моны Яңа Ямырза дигән авылга колхоз төзергә яңадан җибәргәннәр. Ул Мария улы мәлу? Мария авылы. 34нче елны.
Крупный колхозга әйләндергәч, колхозлашу беткәч, минең әтәемне Шурапаннар яңадан нигә Советка хат язып киригә алганнар. Әтәем үзенең тормыш юлын язып калдырган. 5нче буын бабабыз Музафар бик укымышлы, алыңгы карашлы кеше булган. Ул мәдрәсәдә белем алган, дини китаптар укыган. Уның төп шөгыле аттан карау һәм хату булган. Музафар бабабызның 4 кызы һәм bir улы булган. Бер кызы Хәбибә һәм уның кызы Рәсимә Сурапан авылында яшәй. Рәсимә минем тормыш иптәше Фәрит Акбабай күренекле башкорт язучысы Зыя Ибраһим улы Өмәтинең улы була. Музафар бабабызның улы Сабир. Ул бөек ватан сугышы ветераны. 41-нче елны сугыш чыкты. Ул председатель колхоза бронный иде. 42-нче елның январ айында минең әтәем теләп сугышка киткән. Әтәем бик переживает итте. Аның секреты юк инде, теләп кеше сугышка бармайды диде ул. Ул кеше бит инде 80 яшьлек ул. Без әтәем сугышка киткәндә 4 малай, 80 яшьлек Зурәтәй бер инәйдә калдык. Тормыш бик авыр булды. Ваты хәлдә. Атлар бетте, нидә үгезләргә, сыерларга калды. Менә мин бер генә эпизодны сөйлим шул авырлыктың. Хуҗалык сыерларын җигәләр, менә тырмага. Жир тырматырга кирәк бит инде. Саманда сыер йөрмәй, тырматырга. Безнең сыерыбыз тырмага йөрмәй. Колхоз председателе үзе башлады, хәзер яхшыдан килгән икенче председатель. Сыерны кыйнай инде, ханнары чыга, сыер бары йөрмәй. Шуннан тугартты да үзегез тартыгыз диде. Без ишәү бер тырма тарттык. Ona bik tartıp bulmay. İş kışı bulsak da. Şuna küpmedir eğlengen biz de indi. Ezerek turkaş bu kildi de yararın barın koytarıp jiberdi. Mena indi oğur bulgan bizge. Büyük Vatan Huğuşunda Baltas rayonunun Seytek avulundan gitken frontaviktardın Яу юлы Мәктәп музейындағы альбомда сағыла. Яш эдәрмәндәр һәр яуыр хакында бай материал туплаган. Солдат хаттары, фотографиялар, хәрби наградалар музейга ышанып тапшырылган. İki mərtə ölü xəbəri kildi, iş ranisi olğan anın. 44-nji yılın oktyabrında soğuşdan raniyelən qoydu. Şunu qoydu da yoңызан şul председательlik başlandı bitindi. Şunun kolxozların yoңызан başlanan bitirdi o. Şunun kolxozlaşıla iriləşib getdi bitindi. İn başda bizni yaxşıya qoşdular. Şundan soň Seytekə qoşuldu bizning Şurapan. Уже әйләнде Правда колхозына. Безнең олатаебыз Михтат гомере буе Правда колхозында эшләгән. Рахибә Өләсәем белән алар 3 бала тәрбияләгәннәр. Менә шушы Правда колхозы 4000 гектардан артык җир шәшәдер. Перестройка үзенекен итте. Колхозларга ярдәм бетте, техникалар бетте, җирләр ташланды, кайланды. Кайсы бер кеше алган булды да ташлап китте бит инде хәзер. Менә хәзер алар шәшәләр 1000 яр. Бик сәләтле кешеләр яшәйдер Сейтәктә. Механизированный фирмада 800 баш иремегезләре тирлек бар иде. 800 баш бит ул. Андый фирмалар аларның 4 фирма. Менә шушы фирманың хәзерге көндә 150 баш сыеры бар инде. Хәзер эш урыны бар, сравнительно зарплата юк. Юк бит. Шуңа күрә авыл бик картайды. Үз тарих язучысы, фидакар эдәрмәне булу һәр төбәктең бәхете. Балтас районының Сәйтәк авыл китапханаһы мөдире Галия Сафина Туган як тарихы буенча эзләнүләр алып бара.
Сәйтәктең өлкән буыны Муллахмәт Сәләхов, Фәтхи Гаязов, Рима Хәмәдинова, Розалия Хәмәтнурова, Дамира Галиева, Флорида Шәйнурова, Фәнил Шакиров, Найля Шардиноваларның һөйләүе буенча, Галия Сафина язган китапты интернет ашала укып була. Сәйтәккә мин килдем 45 елны укырга. Шурапан белән ике арага шәшкәннәр борчак. Аны әйтәләр американский борчак дип, теге зур шитләү була бит, шуның хәтле ул менә. Мин экзамен бирергә киләм, экзамен бирсәм, оппак җир өсте борчак. Миңа шул гына кирәк бит инде. Ашарга башта туйганчы кирдем дә экзамен онытылган инде. Киреп ашадым да туйганчы туктамый әйтәм, җыйм әле. Бер кипкене җыйдым да башка кидем хәзер. Аман да ашап утырам. Мин эзләп йөргән класс җитәкчем инде. Шуннан күргәндер инде җир өстендә бу килеп барды, арттан килде дә кипкене күтәреп җибәрде. Борчагым түгелде бит. Менә җылайым хәзер бу кайгысы юк. Борчак түгелде. Шуннан соң тиз генә экзаменнарны бирештем. Менә ашлык шундый авыр хәл бит инде. Балташта мин 10 классны бетердем дә, тормыш авыр иде. Ул әлеге председательләр бай түгел иде. Хәтта минең әти председатель иде. Безнең ул вакытта бик сталинский заман. Андый руководитель кешеләрнең бер байлыгы да юк иде. Менә безнең ашарга дигән ни җылпыш дибез инде. Он салатра шунда гына он. Менә безнең нидә келәттә фәләндә он фәлән юк иде. Мин укырга китәргә кирәк. Niye укытучы булып башладым мин, менә шуны да әйтим әле башта. Безнең күршедә укытучы торадыр. Шул апа сугыш вакыты, менә какой нинди укытучыга игътибарлык булган, бит. Шуларга жыл сайын күлмәккә материя бирәләр. И ай сайын менә хәтеремнән чыккан 10 километр күпме бирәләр. Менә укытучының нинди кадерле чагы булган. Мин шуны карап үстем бит инде, шул безне карады бит инде сугыш вакытында. Ул бик Грибанно апа булган инде. Шул оннан безгә дә обыз иттерәдер. Менә минем каныма сеңеп калган укытучы кеше нинди зур бахалы булган. Мин укытучы һөнәрен сөйләргә булдым. Ул вакытта минем әтә исән бит инде. Әтәсе исән кешегә 300 сум түләргә кирәк. Ничә тукан өчен. Менә 300 тәңкә ул бик зур акча бит ул вакытта. Шуннан соң общежитие бирмәйләр миңа, әтәй бар. Миңа нишәргә кирәк хәзер, кая торырга кирәк. Мин кайтып киттем. Үземә максат куйдым. Мин бар укырмын. Мин кайтайм да акча җыйм. Мин шул 50нче елны укыта башладым уже. Сразу мин математика укыттым, акча җыйдым инде. Үземә күпме кирәк. Физик математика укытучысы булып кайтым Сәйтәккә. 62нче елны. Bir 3 yıl yakın zavış bulub işlədim. Ул məktəb 7 zdaniyədən turadır. Şunun 7-sinin birsinə də su ütməgən yeri yox. Mənə 600-dən artıq mala oxuydur. Mənə 1 kvadratный metr idən bir almağan. Bütünsi pişni отопление. Ничә авылдан жүрүп укыйлар. Ничә авылдан? Ул бит средний школага әйләнгән, менә нөркәләр, фәләннәр төшмәй, берсе дә юк ул. Менә шушы яклар менә бетеп, менә Балташның бу ягы бетеп, Сәйтәккә йөрүп укыйлар. Директорны алдылар районга, мине кыса башладылар инде. Мен әйтәм, кемнең мие сыйык башында, шул кеше ул мәктәпне алырга может только. Миңа нәрсә эшләргә кала хәзер? Теләйсеңме, теләмәйсеңме, ашап чыгып китеп булмайды бит инде хәзер. Уже кешенең шул хәзер 50 укытучы бар, шулар сиңа значит доверие күрсәткәч бик ни мәсьәлә бит инде ул. Күркәм мәсьәлә. Шуннан, миңа эшләргә башларга туры килде. Менә иң беренче мин нигә акча табып инде, нитеп бүтән идәнне бияттым. Потому что аяк кием салып жу, күрәк белән генә кыралар нине. Идән техничкалар. Укытучыларны җыйдым да хәзер йөрисез балаларга әйтәсез, икенче пар аяк кием белән киләләр. Бу бит 67нче ел.
Şundan. Üzügüz, birigüz de oya kimle kilmeyiz. Eğer kilesiz iken, kirtmeyin mektepke, üzüm basıp durar. Şundan sonra, hazır mektep zürge kirek bit, mektep yok. Bu mektep değil. Uraz Bahtin degen zam minister kilden ilen, Ufadan. Mektep ni halde meyte, mana şunday hal, mana şunday, onda kirlilik tugul, bugün oturlar yeri yok bizning. Мен шулай дип тә әйтеп бетердем, теге даяркалар анда эшләп даярка улайым башладылар, хатыгылар шерилдәй, менә без төне көн эшләйбез, безгә мәктәп юк, и так далее, балаларыбыз шулай. Бик внимательно тыңлады, сезгә мәктәпне саламлайбыз дидек. Бер мәртәбә совещание үткәргә килгән Султанов, элеке минең президиум председателе битендә. Бер кешегә генә сүз бирәләр, парторгка гына. Миңа сүз бирмәйләр битендә. Анда алай теләсәң шыгырып булмайдыр әле партия заманында. Бик строгый битен. Ну, мин яздым ана выступление. Үзем. Бу уздырып та ебәрде. Менә сезнең кебек кешеләр киләләр дә, алдап китәләр, мәктәпкә акча бирәбез дип әйткәннәр, әлдә акча юк димче. Уздырып та ебәрде бу. Менә сезгә шаның бит юк. Ул кайтып та әйтте, безгә 40 мең акчаны бирделәр дә. Мәктәп төзелде. Ноябрьнең 4-ендә мәктәпне ачу кичәсе була. Дирәген дигән зам министр бар иде. Килеп төште. Он хатлы туфрак салынмаган. Туфрак китереп өелгән түшәмгә. Жарсын салдык та транспортер ватылды. Труд укытучысы, мин ди әмәлен таптым әле. Ничек мин әйтәм, давай сөйләп кара. Менә мин ди бер төннең эчендә ди трап салам ди мәктәпнең өенә. Кыйгына. Эй, ике ягына да ни прикладниялар куябыз ди, и так далее. Шуны салабыз ди. Настолько укытучылар сусаган булган, менә теге ничек тә шәһәргә кирәк. Иртән килдем дә, балалар бүген мен әйтәм укымайсыз. Старший класслар инде, бала күп. Барыгыз да бидер алып киләсез. Эш киемендә. Укытучылар тоже мен әйтәм сез, давай эш киемендә киләсез хәзер. Хәзер шушы узун бит инде ул мәктәп, шул мәктәпнең түбәсенә минерлек трап бит инде ул. Шушы трапның ничә баладан бер укытучы куям инде. Техник запас куркамда бит инде. Ничә бала? Не, бер укытучы. Ничә бала? Бер укытучы. Шуннан хәзер икенче ягына төздем, тоже ике якка төзелде, ике бала төзелде бит. Хәзер бу яктан теге бидерә белән менгезәләр, бу яктан төшерәләр. Шулай шәтеп яталар, дирәген килде дә төште. Бетте мен әйтәм, мине суйттеләр инде хәзер. Бу бит запрещенный эшни, опасность бит инде. Шуның карады, мәктәпне кирип карады, мәктәпне ачмаган инде, бүтән нәрсә җаңы инде, бүтән нәрсә төзелгән ул. Шуннан соң рәхмәт генә әйтте дә, мондый проект белән мондый мәктәп юк республика диде. Дирәген эшләү дәврендә совещаниедә шуны сөйләмәенчә калмады. Менә кешеләр ничек эшләйләр ди. Бер көндә салып бетердек. Мине туфракны. РСФСРның Әбай Гариф отличнигы, Башкортстанның атказанган укытучысы, Халыктар дуслыгы ордены кавалеры Мәдхәт Сабир улы Музафаров үзенең якташларына, укучыларына рәхмәтле. Бигрәк тә озак еллар укытучысы булып эшләгән тормыш иптәше турында бик йылы хатирәләр белән яшәй. Ходай Тәгалә мине жәлләмәгән, иң башта минем укытучы иптәшем ширләде, 54 яшендә, парализ булды. Мин карадым, 10 елга 13 көн тулмады. Укытучы, замечательный укытучы. Минем 3 балам бар. Берсе Уфада, берсе Нефтекамскида укытучы. Кечесе малай иде минем. Малайым мединчит бетерде. Сосновой борга жолга килеп, агында суга атып үлде. Ходай Тәгалә миңа алай бер кышак итеп бирде. Эштә бирде, монсында бирде. Ну, шуңа күрә мин хәзер 16 ел бер үзем торам. Замина юк, иптәшемә. Замина юк.
Ну, шушы ике малайын бәләкәй сабыйлар шушы нәсел җибен җыерганга, менә мин шатланам инде. Менә и нәсел җитәкчелегендә менә шу нәсел җипләр Уфага да баралар, алар йөрүләр, шулар инде ике малай бит инде алар, әле 8дә генә укыйлар. Шуңа бирелгәннәр менә, шулар табып бетерделәр, менә әле көнгә эзләүләр бара. Безнең нәселбездә төрле һөнәр ияләре бар. Нефтьче, колхозчылар, эшчеләр, банк эшчеләре, табиптар, дипломат та бар. Балтас районының Сәйтәк авылы зур тарихлы борынгы төбәк. Ил ни күрһә шуны күргән халкы, олы шәхестәре, ил бурысын аткарган уламаннары аркаһында күтәрелгән. Авылның белем усагын, мәктәбен җитәкләгән Мәдхәт Музафаров, дин юлын яңырткан Фуат Фәтхелисламов күк аксакалдары бар. Шәҗәрәгә таянып алга карап яшәгән яшьтәре Сәйтәк авылының киләсәге һәм өмете.